Райондагы эпидемиологик хәлне контрольдә тоту оператив штабы хәбәр итүенчә, пандемия башланганнан бирле районда COVID-19 диагнозы куелучылар 20 кеше булды. Шуның өчесе соңгы атнада ошакланган очрак. Шул ук вакытта кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар саны үпкә ялкынсынуына китергән очраклар арта бара. За прошлую неделю был зарегистрирован. Узган атнада 500-дән артык кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар теркәлде. Үпкә ялкынсынуына китергән очракларда артуга бара. Күпчелеге өйдә, 28 станционнарда дәвалану узады, Айдар Фатыйхов. Барлык санитар таләпләрне үтәүгә карамастан, хезмәттәшләребез Айгөл Яруллина һәм Николай Шамьонов та үпкә ялкынсынуы белән авырыйлар. Авыруны үзе кичергән Айгөл Яруллина безгә бу турыда дистанцион рәвештә сөйләде. Болею я с 5 октября. Мин 5 октябрьдә үземдә хәлсезлек сиздем. Инде кичкә тән температурам 39-га җитте. Мин моны күптән түгел гриппка каршы вакцинация ясату сәбәпле организмның көрәшүедер дип уйладым. Ялгышканмын, хәлем начарая барып, тын алуы авырлашты. Тән температурасы югары торды. Табибка мөрәҗәгать иттем. Миндә үпкәне тыңлап карагач гыжлау булмавын әйттеләр. Рентген күзәтүдә үпкәнең чиста булуын күрсәтте. Дәвалау курсы билгеләнде. 12 октябрьгә хәлем тагын да авырайды. Үтәл борчый, аппетит юк, тән температурасы 39.5 тора. Компьютер томографиясе үткәч, миндә 2 яклы үпкә ялкынсынуының җиңел формасы булуы ачыкланды. Авызның тәме бетте, хәлсезлек, аз гына хәрәкәтләнсәм дә шабыр тиргә батам, күңелгә курку төште. Тагын дәвалану курсы, дәвахана юлы. Дарулар шактый кыйммәт. Шуңа да һәркемгә профилактик чараларга җитди карап сакланыгыз дип кабат-кабат әйтәм. Битлек кию нәрсә инде ул дип карамагыз, кулларыгызны еш дезинфекцияләп торыгыз, авырып китмәгез, саклану чараларын күрегез ди Айгөл Яруллина. Хезмәттәшләребезгә сихәтләнеп, безнең сафларга әйләнеп кайтуларын телибез. Хәзер кешеләргә иң мөһиме төрле инфекцияләрне йоктырудан саклану, маска, перчатка режимы, битлекләрне 2 сәгать саен алыштырып торырга кирәк һәм инде авырып киткәнче гриппка каршы вакцинация ясату. В плане детей ситуация спокойная. Бу көннәрдә безгә 2000 доза вакцина кайтты. Ул балаларга һәм йөкле хатыннарга ясалачак. Шулай хәрби хезмәткә чакырылучы егетләргә дә прививкалар ясыйбыз ди Айдар Фатыйхов. COVID-19 таралу, югы куркынычы сезонлы респиратор вируслы инфекция баш калкыткан чорда аеруча кискенләшә. Салкын тидереп организмы хәлсезләнеп китүчеләргә мәкерле инфекцияның ябышу ихтималы зуррак. Шуңа да җәмәгать урыннарында кеше күп җыела торган җирләрдә маска, перчатка кию, кулларны битне даими төстә юу, антисептик препаратлар белән кулларны эш урыннарын эшкәртеп тору бик мөһим. Сакланганны Алла саклармын дигән, барыбыз да сакланыйк. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.